أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم مسلمان قردشلر Үзебез генә хәл итә алмаслык берәр мәсьәлә булса, берәр мәшәкать килеп чыкса, без иң беренче чиратта кемнәндер киңәш сорыйбыз. Иленсәк тә, машина алсак та, кибеткә кереп, шул ипи генә алсак та, без сорыйбыз, кайсысы әйбәтрәк икән дибез. Зуррак мәсьәләләр турында инде әйткәндә юк. Менә шушы киңәш сорау ислам дине буенча ул бик хуплана торган әйбер. Хәтта киңәшсез эшләү баш-баштаклык ул гына түгел, гынах булырга мөмкин кайбер эшләрдә. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, кемгәдер киңәш сорап барасың икән, киңәш бирүче кешенең дә җавап ылгы булырга тиеш. Бер караганда сиңа кеше килә дә киңәш сорый. Син әйттең, үзеңнең башыңа килгән беренче фикерне әйттең дә, менә булай эшләп кара, дип әйттең дә оныттың. Теге кеше китте. Син әйткәнчә эшләде, барып чыкмады, дөрес булмады. Сиңа килә, син әйтәсең, бит әйттем генә, монда минем бернинди җаваплылык да юк. Теге кеше дә бер караганда, карале, нәрсәгә мин моны тыңладым инде? Минем үземнең дә башым бар бит дип әйтергә мөмкин. Шуңа күрә дә монда бар билгеле бер тәртипләр. Мәсәлән, киңәш сораган вакытта киңәшне теләсә кемнән сорарга кирәкми. Киңәшне сорарга кирәк шушы өлкәдәге белгечтән. Әгәр дә мәсәлән медицина турында сүз бара икән, син бит инде инженердан барып сорамыйсың, миңа менә монда операция ясатсаң ничек булыр икән дип. Дин турында сүз бара икән, син әлбәттә инде театралдан барып сорамыйсың, моны ничек эшләргә кирәк икән дин буенча дип. Менә монда әлбәттә һәрбер эшнең дә үз белгеченә мөрәҗәгать итү кирәк. Ул гына түгел, мөхтәрәм кардәшләр, инде киңәш биргән вакытта киңәш бирүче дә аңларга тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Әл-мусташару му'таманун." Киңәш бирүче кеше җаваплы ди, аның өстендә зур әманәт ята ди. Ул үзенең бер сүзе белән, бер киңәше белән кешене туры юлга кертеп җибәрергә, тормышын җиңеләйтергә мөмкин. Ләкин бер сүз белән, бер киңәш белән ул аның тормышын бозарга яки авырайтырга да мөмкин. Була бит мәсәлән үз фикерләре белән генә йөри алмаган кешеләр. Аларга кирәк кемнәндер киңәш сорарга, кемнеңдер сүзенә таянырга. Менә бу очракта киңәш бирүче зур җаваплылыкны өстенә алганын аңларга тиеш. Бәлки булай дип киңәш бирергә түгел, белсә киңәш бирергә, белмәсә, карале, мин бит бу өлкәдә бер нәрсә дә аңламыйм, белмим, мин сиңа киңәш бирә алмыйм, син менә теге кешегә барып кара әле дип җибәрү дөрес булмас микән? Күп очракта дөрес киңәш бирелмәгән аркасында безнең хаталар кылына. Гаиләләр дә шуның аркасында хәтта таркала. Я булмаса эшкә кергән вакытта да, эштән киткән вакытта да, берәр кая барасы булса да, ял итәргә барсаң да хәтта, менә шушындый киңәшләр белән, мөхтәрәм кардәшләр, без һәр вакытта да үзебезгә юл алабыз. Әгәр дә киңәшләр дөрес булса, әлбәттә тормышыбызда әйбәт җиңел була. Әмма киңәшләр белән шушы хаталы булып чыкса, тормышыбыз бит, мөхтәрәм кардәшләр, һич шиксез авыраячак, бозылып китәчәк, һәм без кире кайтара алмаслык хатаны да кылырга мөмкин без. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да һәр вакыт киңәшләшә торган булган. Әлбәттә ул 100 мең кешене җыеп, менә булай эшләсәм ничек булыр икән димәгән, акыллы кешеләр белән киңәшләшкән. Шушы халыкның иң акыллылары, иң дәрәҗәлеләре белән, чөнки алар киңәшне бирә белгәннәр. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, киңәшне сораган вакытта да, биргән вакытта да билгеле бер шартлары бар, билгеле бер тәртипләре бар. Аларны бозмаска кирәк. Ул теләсәң нәрсә сөйләү дигән сүз түгел бит. Ул монда бар, тегендә бар дип кенә әйтеп утыру түгел. Бу зур җаваплылык. Мин әйтер идем, хәтта 90% мондый очракта баш тартырга кирәк киңәш бирүдән. Өстеңгә монда җаваплылыкны алмыйча, кешенең тормышын бозудан, язмышын бозудан куркырга кирәк. Ассаламу алейкум
ve rahmetullahi ve berekatuhu.